Qazan üzəgində tağın bir mədəni xəykəl tırgızılğan. Ol Münəşuşı 1837-ci yılda salınğan Alpavut Dratayevski yırtı. Büyük uzaq yıllar avariya halinde basıp durğandan son, bugün ol qabat Qazanın en burunğu zotlı binaları safında. Karl Marx suramındağı iki katlı bu yurtta bugün Devlet Sayıtının Mağarif Mədəniyyat Komiteti oturuşu uzdı. Başta deputatlarına bina tarihi bilen tanıştırdılar. Такие вот элементы, которые мы по этим образцам делали, соответственно, историю по воссозданию. 19-шы ғасыр башында салынған йортны 2018-ші жылда төзекләндіре башлағандар. Бүгін мұнда ике ғасыр әле Қазан алпауытларының нишек яшәгәнен ул шақтағы архитектураны күрергә була. Татарстандағы федераль, муниципаль, республика дәрәҗәсендәге һәйкәлләр саны 6000-гә якын. Аларның күпчелеген яңарту кирәк. Тик ремонт эшләренә тотынганчы мәдәни мирас дип тану һәм дәүләт реестрына кую шарт. Многие объекты сегодня күп кенә мәдәни һәйкәлләрнең хуҗасы юк, аларны исәпкә кую өчен җирле үзидарәләр белән бергәләшеп башкарабыз. Узган ел 1700-дән артык кырылманы теркәдек, 200-дән артыгын торгызу өчен документлар әзерләдек. Республикада борынгы мәчетләр дә торгызыла. Кукмараның Мәшкәре авылында 18-нче гасырда салынган таш мәчетне яңарталар. Шушы рухи, тарихи урынга үзебезнең милләттәшләребезне, дин кардәшләребезне җәлеп итеп, бу инде Татарстан гына түгел, Рәсәй күләм һәм чит илләрдән дә. Бүген Татарстанда 13 тарихи җирлек бар. Һәйкәлләрнең яртысыннан артыгы аларда урнашкан. Яңа урыннарны ачыклау буенча да эш бара. Туристлар килер өчен аның инфраструктурасы булырга кирәк. Менә алар әкрен-әкрен генә килеп чыгалар. Кеше күбрәк килә башлагач, ул инфраструктура аннан да үсергә тиеш. Быйылга планнар зур. Зүя Утрау шәһәрчеге монастырендә борынгы куюны торгызу, Алабуга җирлегенең мәдәни һәйкәлләрен төзекләндерү, Чистайның тарихи үзәгендәге корылмаларны яңарту, андагы истәлекле урыннарның ташландык хәлдә булуы турында безнең каналда шактый репортажлар эфирга чыкты. Шуннан соң волонтерлар тарихи корылмаларга игътибар итеп, аларны саклау өчен башлады, ди Илшат Әминев. Необходимо сохранять, хотя бы как-то консервировать эти объекты наследия, которых еще осталось очень много. Бу кырылмаларны сакларга кирәк. Алар күп. Казанның Тельман урамында агач йорт бар. Аның тәрәзәләре ватылган. Шулай караучысыз булса юкка чыгуы бар. Аңа да игътибар итсәгез иде. Узган ел Татарстанда архитектура һәйкәлләрен торгызу өчен 4 миллиард сумнан артык акча тотылган. Фәризә Мәҗитова, Гадел Миндубаев, Яңа Гастар каналы.